Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Мөһим үзгәрешләр, күчемсез милләт буенча яңа законнар теркәлде. Закон вводит обязанность оформить все объекты недвижимости, которые созданы и построены. Ананың күңеле балада. Әлмәт мәктәпләренең ата-аналар комитетлары бәйгедә катнаша. Чыгыш ясадык, бүтән балаларыбыз, әтиәннәрбез, укытучыбыз да молодцылар, афәрин, мин канәгать. Кышны озаттык. Калабызда май чабуга багышланган күңел ачу чаралары узды. Уйнадык әле, ручейкта уйнап алдык. Балалар белән үзебез дә инде бик кызык. Жер кишәрлеген шикләре билгеле булмыйча килешүләр төзергә ярамый һәм йорт төзелгәннән соң хокукларны теркәү мәҗбүри. Күчемсез милләт өлкәсендә бу һәм башка үзгәрешләр 1 марттан үз көченә керә. Яңалыклар турында тулырак Росреестрның әлмәт бүлегендә аңлаттылар. 1 марттан жер кишәрлекләре белән сату алу эшләре аның шикләре билгеләнгән һәм бердәм дәүләт реестрына кертелгән очракта гына үткәреләчәк. Тагын бер үзгәреш, юридик затлар Росреестрга документларны бары тик электрон рәвештә генә тапшыра алачак. Принцип построил, оформи. Шулай ук төзегәнсең икән теркә дигән принцип эшли башлаячак. Аның нигезендә төзелгән күчемсез милек объектларын рәсмиләштергәннән соң гына файдаланырга мөмкин. Закон төзелгән барлык күчемсез милек объектларын рәсмиләштерүне мәҗбүри иттерә. Оформить все объекты недвижимости, которые созданы и построены. 1 марттан Россиядә торак пунктлар шикләрендә урнашкан бакча һәм башка жер кишәрлекләрен үзләштерү өчен 3 еллык срок билгели торган закон үз көченә керә. Бу вакыт узганнан соң җирне тиешенчә файдалана башларга кирәк булачак дигән сүз. Необходимо понимать, что данная норма прежде всего Бу норма иң беренче чиратта сазлыклы агачлар яки чүп үләннәре үскән проблемалы кишәрлекләргә кагыла. Кешегә кирәкле барлык эшләрне башкару һәм участокны файдалануга әзерләү өчен өстәмә вакыт бирелә. И подготовить участок к использованию. 1 марттан торак һәм башка төзелеш өчен билгеләнгән жер кишәрлеген 3 ел дәвамында төзелешкә әзерләү һәм чистарту эшләре башкарылмаса, ул милекчедән алынырга мөмкин. Жер кишәрлекләрен үзләштерү өчен кирәкле этаплар һәм аның файдаланмауның конкрет билгеләре Россия Федерациясе хөкүмәтенең тиешле актында билгеләнгән. Ял көннәрендә әлмәттә кышны озаттылар. Май чабу атнасының соңгы көннәрендә күңел ачулар берничә мәйданчыкта узды. Шәһәр күлендә айсберг исемле чыныктыру һәм кышкы йөзү үзәге вәкилләре үзенчәлекле итеп язны каршы алу бәйрәме оештырды. Чарада безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Май чабу русларда көтеп алынган күңелле бәйрәмнәрнең берсе. Гадәт буенча аны 7 көн буе билгеләп үтәләр. Йолаларны саклап, элеккеге кебек үк бу бәйрәмне биюләр, бәйге һәм такмаклар белән каршылыйлар. Май чабу атнасын үткәрү борынгыдан килә. Ул табигать көчләренә, ел фасыллары вакытларына табынуны, аларның күңелләрен күрү дигәнне аңлата. Әлеге атна эчендә православие халкы кышны уйнап, көлеп озатырга тиеш. Кунакларга тематик җырлар, мәкалләр, әйлән-бәйлән, уктан ату, дәртле биюләр белән программа күрсәтелде. Барлык тәүчеләр дә аңа кушыла алды. Оештыручылар әйтүенчә, май чабу ул якыннары белән дуслашуга, үпкәләрне кичерүгә һәм Худайга якынаюга багышланган биек постка әзерлек атнасы. Май чабу көннәре туганнарын, дусларын белән якыннан аралашуга, изге эшләргә багышлаучыра. Чараны чыныктыру һәм кышкы йөзү үзәге вәкилләре әзерләгәч, алар программаны салкын суга чуму белән тулыландыралар. У нас каждый раз плавание, у нас есть ледяная водица, которая ободрит нас. Безнең биредә бозлы салкын су. Без ел саен аңа чумабыз. Ул безне яшәртеп җибәрә, кәеф һәм көч өстим. Аннары әле без саунда җылыначакбыз һәм карда ялан аяк йөриячәкбез. Бу безнең ел саен үткәрә торган традициябез. Шулай ук игътибар итсәгез, биредә су, ут һәм һава стихияләре бергә бүген. Шулай ук кояш та үз нурлары белән җылыта.
все вместе, все стихии нас собрали здесь в одно, и вот солнце наше. Барлыгы 20-дән артык чыныгу яратучы бузлы суга чумып алдылар. Алар арасында өлкәннәр генә түгел, яшь үсмерләр дә бар иде. Кыш буе алар системалы рәвештә буз бәкесенә чумып, организмны чыныктыралар. Вадим Савельев чыныгу белән ноябрьдән бирле шөгыльләнә. Яхшы кәеф, тәвәккәллек һәм әзер организм камерага елмаерга һәм түбән градус турында уйламаска мөмкинлек бирә торган серләрем ди ул. Üçüncü günü uylay başladım da indi. То, что масленица бит инде. Как раз нәрсәле по-любому дома үткәрерләр бәйрәмне. Шуга нәрсәле? Ну, күңелле, молодцы. Кеше тырыша, йөри уна. Молодцы, киенгәннәр. Шау-шу килеп уйнаган балалар авазы, тәмле коймак исенә күмелгән көн беркемне дә битараф калдырмый. Бик матур бәйрәм, бик нык Рәхим итегез клубка «Айсберг». Очень понравилось. Мы объелись икры, никогда столько икры не ели. Было очень много блинов, конкурсы отличные. Дочка объела сладкой ваты, до сих пор там стоит, не может оторваться. Майша бу карашкысын яндыру бәйрәмнең кульминациясе булды. Бу борынгы йола кыш белән хушлашуны һәм яз башланганда чистарынуны аңлата. Салам һәм иске киемнән эшләнгән карашкы узып баручы елда булган бөтен начарлыкны гәүдәләндерә. Аны яндыру, яңару һәм яхшыга өмет символы булып тора. Алсын Рива, Рамиль Безартинов, Яңалыклар вакыты, Лучальмә телекомпаниясе. Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркы халык күңел ачулары өчен төп мәйданчык булды. Җылы һава торышы һәм ял көне булуга бәйле бәйрәмгә күп кунаклар килде. Алар өчен бай программа әзерләнгән иде. Сүз Алсу Нуриевага. Шәһәр паркында май чабу бәйрәме күңелле биюләрдән башланды. Алга таба барлык теләүчеләр уеннарда катнашкан арада сәхнәдән җырлар яңгырады. Шәһәр паркында яз җитүне һава торышы да искәртә сыман. Традиция буенча биредә иң күп халык май чабу карашкысын яндыру җирендә җыелды. Койнана коймаклары, май чабу билгеләре, коймак хуҗасы. Булар һәм башка бәйгеләр саф һавада уеннар, коймаклардан авыз итү кунакларга хуш килде. Без бүген театрга килдек. Сәгать 1дә театрга керәчәкбез. Шунда инде алданрак килеп, менә бәйрәм карарга килдек. Менә шул бәйрәм карамчы китеп булмый дидек инде. Ошый, бик ошый. Бик ошый. Менә уйнадык әле, ручейкта уйнап алдык. Балалар белән үзебез дә инде бик кызык. Гүзәл ханым бәйрәмгә зур гаиләсе белән килә. 4 баласы уеннарда катнашкан чакта, алар май чабу карашкысы белән сыклана. Бик рәхәт, бик шат, күңелле. Рәхмәт, менә шундый праздник кирәк, бигрәк тә күңелле. Безнең кодалар нидә, күлдә, алар морж, алар анда нитәләр, без монда менә килдек, балалар белән, оныклар белән. Бәйрәм гадәттәгечә май чабу карашкысын яндыру белән тәмамланды. Я поздравляю всех жителей и гостей с этим. Мин барлык шәһәр халкы һәм кунакларын бу матур бәйрәм белән котлыйм. Саулык, бәхет, уңышлар телим. Безнең шәһәр паркы ел әйләнәсендә эшли. Кыш көне без шугалак белән шатландырсак, җәй көне аттракционнар эшләячәк. Бу ел гомумән программабызны баетырга тырышачакбыз бәйрәм белән. Поэтому, а сегодня у нас Масленица. Поздравляю. Алсын Рива, Рамиль Безартинов, Яңалыклар вакыты, Лучальмә телекомпаниясе. Ознакайда май чабуны бәйрәм иттеләр. Чара шәһәрнең мәдәният йорты каршындагы мәйданда оештырылып, биргә ознакайлылар, кунаклар, олысы кешесе җыйналды. Кыш белән саубуллашу һәм гүзәл язны тантаналы каршылау чарасын безнең иҗат төркеме дә күреп кайтты. Май чабу, яисә Масленица асылда рус халык бәйрәме булып саналса да, соңгы вакытта татарлар да аны бик яратып бәйрәм итәләр. Бүгенге чарага да азнакайлылар бик теләп чыкканнар. Уйнап, көлеп, күңел ачалар.
Тантананы ачып, район башлыгы урынбасары Роза Галиева барлык җыелган халыкны бәйрәм белән тәбрикләп, иң изге теләкләрен җиткерде. Тату яшибез, матур яшибез, бер-беребезне хөрмәт итеп яшибез. Киләчәктә дә шулай дөньяны гөрләтеп, яхшы кәефләр белән, бер-беребезне хөрмәт итеп, бер-беребезгә елмаеп, бер-беребезне яратып, киләчәктә дә яшәргә язсын безгә. Бәйрәм кунаклары өчен сый-хөрмәт, җылы чәй, коймак белән мул табыннар, күргәзмәләр дә әзерләнгән. Монда авыл мәдәният йорты хезмәткәрләре, ветераннар актив катнашты. Рус халкының милли бәйрәме. Шулай ук бүген бит инде безнең беренче Ураза бәйрәме дә барыбыздай үзебезнең райондашларыбызны Ураза бәйрәме белән котлыйм. Бәрәк булсын. Бәйрәмнәр белән көннәр шундый матур, халык җыелган. Бәйрәмнәр бәрәк булсын. Ил көннәр тыныч булсын. Бөтенебезгә дә аяз күк йөзләре сәламәтлек телим барыгызга да. Балалар өчен дә күңел ачу чаралары, кызыклы уеннар оештырылды. Халыкның күңеле көр, кәефе күтәренке. Старт! Внимание! Марш! Поехали! Ой, какие вкусные! Ой, какие аппетитные! Азнакайларны шушындай матур яз бәйрәме белән тәбрик итәбез. Татарларның барысында Рамазан башлану бәйрәме белән котлап, аларга исәнлек, саулык, тынычлык. Уен көлкеле, җыр биюле тамашага килгән азнакайлылар язны менә шулай каршы алды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Әлмәттә ата-аналар комитетлары арасында тату сыйныф серләре республика бәйгесенең зона этабы узды. Конкурста Татарстанның 5 районыннан 7 команда катнашты. Аның киләсе баскычы ярым финал. Чаллы шәһәрендә үтәчәк ярым финал этабында Әлмәт зонасын кемнәр тәкъдим итәчәген Алсу Әхмәтҗанова белеп кайтты. Дус сыйныф серләре республика бәйгесенең зона этабын Риза Фәхреддин исемендәге беренче гимназия укучылары милли бию белән ачып җибәрде. Катнашучыларны исә Әлмәт районы башлыгы вазифаларын башкаручы Роза Афлетунова сәламләп теләкләрен җиткерде. Сегодня у нас мы приветствуем наших соседей. Я знаю, что здесь присутствует 5 городов команды. Выставили самые замечательные классы. И, естественно, хочется всем пожелать победы, но в любом случае самая главная победа – это участие. Ата-аналар комитетлары арасында бәйге сынаулары 3 этаптан торды. Шулай безнең күңелле дус сыйныф таныштыру өлешендә үз команданы иҗади яктан тәкъдим итәргә кирәк иде. Бердәм тәрбия мөхите этабында проектны яклау бурычы куелды. Конкурс сынаучыларының соңгы этабында һәр мәктәп портфолио, стена газетлары, фотоальбомнар, грамотлар һәм кубоклар тупланган күргәзмә тәкъдим итте. Эмоциялар бик зур. Безнең ата-аналар шундый рәхәтләнеп әзерләнделәр, барлык көчләрен куеп, бик әйбәт әзерләнделәр. Аларның шундый теләкләре күп иде. Монда барып җиңеп кайтырга. Алла бирсә, безнең теләкләребез чынга ашсын дип көтеп калабыз. Һәр команда оригиналь һәм эчтәлекле тематик чыгышлар әзерләгән. Нәтиҗәдә 7 команда арасыннан Адымнар Әлмәт гимназиясенең 6-нчы сыйныф укучылары иң яхшы дип табылды. Звезд. Без яңа гына беренче чыгышыбызны ясадык сәхнәдә. Аллага шөкер, барыбыз да 100%-ка эшләдек. Чыгыш ясадык, bütün балаларыбыз, әтиәннәрбез, укытучыбыз да молодцылар, афәрин, мин канәгать. Шулай итеп, Әлмәт зонасын 19 апрельдә Яршалы шәһәрендә узачак ярым финалда Адымнар гимназиясе командасы тәкъдим итәчәк. Финалда исә катнашучылар төп бүләк бөтен сыйныф укучылары белән диңгезгә сәяхәткә юллама өчен ярышачаклар. Алсу Әхмәтҗанова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Paintball klubunda Vatanni saqlovchilar kunine ham xalqaro xotin-qizlar kunine bag'ishlangan salomatlik kuni g'oila bayrami uzdi. Chorada Elmat avtomobil yo'llari idarasi xizmatkorlari g'oilalari bilan ko'ngil oshu mumkinligini oldi. Qishki ko'ngil oshulari yo'l xizmatkorlarining jitizligin, chidamligin ham komanda ruhin ko'rsatuv umtilishida birlashtirdi. Ular esa estafetalarda qatnashib, paintball, orqon tortishuv ham qor shonalarida shuvib yorishdi. Bolalar uchun shulay ko'ngilli baygilar, tobishmoqlar ham o'yinlar bilan to'liq ko'ngil oshu o'yin programmasi uyushtirildi. Поздравляю всех мужчин с прошедшим праздником, женщин с наступающим праздником. Всех благ, счастья, благополучия. Как мы сегодня отдохнем, так мы и будем целый сезон работать. Hürmetli tomoshachilarimiz, yangiliklar chiqarishining turi translyatsiyasini siz Kontakte sotsial shiltariga kirib oluvchi Elmat turkumida soat kechki 7 da qoray olasiz. Bizning eng qiziqli syujetlarimizda rasmiy akkauntlarimizda o'rnashtiriladi. Bundan tashqari siz o'zingizda yangiliklar, aktual voqealar ham problemalar bilan o'rtoqlasha olasiz. Buning uchun ekranlaringizdagi siltama bo'yicha ko'chirga mumkin. Tibagimiz uchun sifatli ham muhim yangiliklarni birga bildiraylik. Bugungi yangiliklar shular edi, kelasi topshiriqlarda uchrashguncha qadar.